Сез кадерле укучыларыбыз. Салават күпрендә өр-яңа менә мондай уен күргәнсездер инде сез. Журнал битләреннән әлеге рәсемнәрне без ипләп кенә кисеп алдык. Хәзер рәхәтләнеп уйнап та була инде. Әйдәле, уйнап карыйк. Бу нәрсә була? Бу нәрсә? Бу нәрсә бу? Сыер, әйе дөрес. Му дип әйтә. Ә без сыерны нәрсә белән сыйлыйбыз бүген? Нәрсә ашатабыз сыерга? Әйт әле миңа. Үлән ашатабыз. Үлән ашатабыз. Дөрес. Кая соң ул үлән? Күрсәт әле. Кунда. Күрсәт әле кулыңда. Сики. Баката. Әйдә без сыерга бирәбез ширәм, үлән. Мә, аша сыер. Тәмле булсын. Тәмле булсын. Тәмле булсын. Ә монда тагын нәрсәләр бар икән? Бу нәрсә бу? Тиенкәй. Тиенкәйгә нәрсә бирәбез? Шикләвек бирәбез. Дөрес. Әйдә, шикләвек бирәбез. Мә, тиенкәй. Әйе, аша, шикләвек ул. Тәмле булсын, әйе. Менә бу нәрсә? Аю, аю, бу әйе. Нәрсә бирәбез аңа? Нәрсә ярата безнең аю? Бал ярата. Бал ярата, әйе, дөрес. Менә кояды. Әйдәле. Бал, мә аю, аша бал, тәмле булсын. Ә бу нәрсә соң? Аю. Бу нәрсә менә бу? Бума? Бу нәрсә бу? Кишер. Кишерне кемгә бирәбез? Кемгә бирәбез? Куянга бирәбез. Куянга бирәбез, дөрес. Әйдә, куян рәсемен монда куйык. Куйдым. Куйдың, рәхмәт яусын. Әйдә, буны матур итеп тоташтырыйк. Әнә сиңа куян да рәхмәт дип әйтә. Тәмле, тәмле бу кишер ди. Ә бу нәрсә икән? Эт. Эткә нәрсә бирәбез? Эт нәрсә ашарга ярата? Ярата. Сөяк ярата. Әйе. Әйе, әйдә тоташтырабыз. Мин сиңа ярдәм итәм. Шулай итеп, без уенны дәвам итәбез.